Көнчыгышта дошман. Көнбатышта дошман. Көньякта дошман. Төньякта дошман. Кем генә безгә каршы чыкмасын, без аны җиңәрбез. Без соңгы ланнистерлар. Калганнар саналмый. Мин җиде патшалык белән идарә итү өчен тудым. Һәм идарә итәчәкмен. Әтиегез һәм абыйларыгыз инде юк һәм менә сез. Давылны җиңәргә соңгы өметебез. Дошманлыкны онытып берләшмәсәк, без үләчәкбез. Онда инде тимер тәхеткә кемнең сөякләре утыруы мөһим булмас. Бөек сугыш инде монда. Тәхетләр уены яңа сезон.